По каждому писателю есть специальная брошюра, где представлен их, скажем так, Жизненный путь. Да, жизненный путь, то есть для того, чтобы использовать. Сделано где-то около 1000 экземпляров, такой, скажем так, пилотный проект. Пилотный проект, мы раздадим их нашим вот этим, через наши региональные национальные культурные автономии. Мин монда инде киңәшче сыйфатында катнаштым дип әйтә алам. Алар беренче менә шушындый проект уйлыйбыз. Син, мәсәлән, язучы буларак һәм Безнең мирас журналының баш мөхәррире буларак, моңа ничек карыйсың дигән сорау бирделәр дә, мин бик әйбәт карыйм. Рамкаларга алып, стеналарга элсәләр, төбәкләрдә үзенә күрә бер файдалы эш бу. Монда 50 шәхеснең, беренчедән 50 шәхеснең фото рәсемнәре, әйеме? 50 шәхес. Шуның 35-е язучы классикларыбыз безнең, вафат булган классикларыбыз. Шуның бер өлеше тагын 35 тән кала менә шушы 15 15-кә керә инде рәссамнар, аннан соң безнең композиторлар, шулай ук безнең татар милләтенә ярдәм иткән Карл Фукс белән Лев Гумилев та керә монда. Алар тагын бер проект монда эченә кергән. Ул да булса теге безнең милли киемнәребез, милли ашларыбызның сурәтләре, милли бизәнү әйберләребез. Аларны да белән дә киңәшләшүләр булды. Энциклопедик журналлар белән без, китаплар белән инде карыйбыз, музейлар белән без үзара дустанә мөнәсәбәттә. Мин аларга кайдан бу чыганакларны алырга мөмкин икәнлеген шулай киңәш итеп әйткән идем.